Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 9 феврале дүшәмбе көне Әнкарада 14 сәгатьсез турыдан-тур эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка, нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышев әзерләгән ныгайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Украина рәсми затлары Одесса һәм Харьковка төнлә оештырылган һөҗүмнәрдә ким дигәндә 3 кеше үлгән. Бу хакта Украина рәсми затлары белдерде. Шәһәрнең хәрби җитәкчелек башлыгы Сергей Лысяк сүзләренә караганда, Иранда ясалган пилотсыз очу аппаратлары порт шәһәре Одессага һөҗүм иткән, бу исә янгыннарга сәбәп булган. Торак йортлар һәм бер газ үткәргеченә зыян килгән. Лысяк дүшәмбе көнне ясаган белдерүендә төнге һөҗүм нәтиҗәсендә 35 яшьлек ир-атның гомере үзелде. 2 кеше шул исәптән 19 яшьлек кыз яраланды, диде. Өлкә губернаторы Олег Кипер шәһәрнең зур күләмле һөҗүмгә дучар булуын әйтеп, янгыннарны раслады, ләкин үлүчеләр һәм мал-мөлкәткә килгән зыян турында төгәл мәгълүмат бирмәде. Харьков төбәгендә дәүләтнең гадәттән тыш хәлләр агентлыгы дрон һөҗүменнән соң бер хатын-кыз һәм 10 яшьлек бала мәетләрен табуларын хәбәр итте. Гадәттән тыш хәлләр агентлыгы Telegram-каналда 3 кешенең яралануын язды. Русия 2нче Бөтендөнья сугышыннан бүгенгә кадәр Авропада булган иң канлы бәрелешне туктату максаты белән АКШ яклауындагы сөйләшүләрдә катнашканда да Украинаны бомбалауны дәвам иттерә. АКШ илбашы Дональд Трамп сәүдә сугышы тирәнәю сәбәпле киеренке хәлгә килгән мөнәсәбәтләрнең җылынуына ишарәт итеп, бу елның ахырында Кытай дәүләт башлыгы Си Цзиньпинне Ак йортта кабул итәчәген ачыклады. Трамп бу хакта NBC News каналына биргән интервьюсында Си белән сәүдә, Тайвань, Украина конфликты һәм Иран мәсьәләләре буенча үткәргән киң кулачлы телефон сөйләшүеннән соң белдерде. Трамп апрель аенда Кытайга барыр дип көтелә, Синың АКШка сәфәре ел ахырында планлаштырыла. НБА якшәмбе көнне белдерү ясап, АКШның Хьюстон Рокетс баскетбол командасы уенчысы Альперен Шәнгүн НБА комиссары Адам Сильвер тарафыннан НБА All-Star 2026 уенына сайланды. 23 яшьлек спортчы бу сезонда уйнаган 44 матчта һәр матч өчен уртача 20дән артык очко һәм 9 тапкыр тупны кире кайтарган. Түрек баскетболчысы лиганың яңа турнир форматында дөнья командасын тәкъдим итәчәк. Йолдызлар уены 15 февральдә Калифорниянең Инглвуд шәһәрендә узачак. Хәрби чыганакларның мәгълүматлары буенча Көньяк Кореяның Ах-1С Кобра һөҗүм буралагы Гапьон районында күнегүләр вакытында һәлакәткә очраган, нәтиҗәдә экипаждагы 2 кеше дә һәлак булган. Вакыйга дүшәмбе көнне җирле вакыт белән иртәнге сәгать 11дән соң була һәм аның сәбәбе әлегә ачыкланмаган. Хәрби белдерүдә әйтелгәнчә 2 гаскәри якындагы хастаханәләргә озатылган. Алар соңрак шунда үлгән. Шуннан соң хәрбиләр барлык Ах-1С буралакларын җиргә төшергән һәм һәлакәт сәбәбен тикшерү өчен гадәттән тыш хәлләргә җавап бирү төркеме төзегән. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Вәкаләтлеләр Ливанның төньягындагы Траблус-Шам шәһәрендә иске торак бинаның җимерелүе нәтиҗәсендә һәлак булучылар санының 9га җитүен белдерде. 5 катлы бина якшәмбе көненең тәүге сәгатьләрендә Траблус-Шамның Баб-эль-Таббани мәхәлләсендә җимерелгән. Вакыйга урынында эзләү-коткару эшләре дәвам итә. Ливан гражданнар саклану оешмасы гомум мөдире Имад Хрейч журналистларга җимерекләр арасыннан 15 кешенең чыгарылуын, аларның 6сының исән килеш коткарылуын җиткерде. Анадолу агентлыгы алган мәгълүматларга караганда, коткару төркемнәре әле дә җимерекләр астында калган дип саналучы якынча 8 кешегә ирешергә тырыша. Сәгъүд Арабстаны саклану министрлыгы белдергәнчә, илнең көнбатышындагы Җидде шәһәрендә АКШ хәрби диңгез көчләре белән уртак күнегүләр үткәрелде. Министрлыкның шимбә кичендә ясалган белдерүендә Blue Defender 26 зәңгәр яклаучы дип аталган күнегүләрнең Җиддәдәге Патша Фейсал исемендәге диңгез базасында үткәрелүе әйтелде.
Аларның ничаклы дәвам итүе ачыкланмады. Белдерүгә күрә, бу хәрби күнегүләрнең төп максатлары уртак хәрби хезмәттәшлекне ныгыту, үзара тәҗрибә уртаклашуны тәэмин итү. Министрлык мәгълүматларына күрә, күнегүләр кысаларында кырлардагы һәм тактикалы сценарийлар тормышка ашырылды. Сөгүт һәм АКШ көчләре югары дәрәҗәдәге профессионаллык һәм сугышка әзерлекләрен күрсәтеп, диңгез иминлеген ныгыту өчен бергә эшләү сәләтләрен арттырды. Бу хәрби хезмәттәшлек Риад һәм Вашингтон җитәкчелекләре гыйнвар аенда Вашингтонда үткәрелгән АКШ Сөгүт инвестиция форумында АКШ илбашы Дональд Трамп белдергәнчә, саклануны да кертеп төрле өлкәләрдә 270 миллиард долларлык килешүләргә кул куйган чорга туры килә. Көчле яңгырлар нәтиҗәсендә Аси елгасы ташты һәм Идлиб вилаятының көнбатышындагы күп кенә өйләр һәм сәүдә биналарын су басты. Саны хәбәр агентлыгына күрә, якшәмбе көнге явым-төшемнән соң елганың су дәрәҗәсе тизлек белән күтәрелгән һәм Даркуш шәһәрендәге мәхәлләләр һәм сәүдә мәйданнарында су басуларга китергән. Сүрия саклану министрлыгының медиа һәм элемтә рәислеге күзәтелгән су басулардан соң Идлиб һәм Лаския авыл җирләрендә зарар күргән халыкка барлык кирәкле ярдәмне күрсәтеләчәген белдерде. Шимбә көнне Лаския тирәсендә сулар белән агып киткән 2 бала һәлак булды. Шул ук төбәктә 1 бала һәм 1 егет коткарылды. Сүрия кызлайына бәйле бер үз ихтыяры ашыгыч ярдәмгә барганда Ласкиянең Җәбәл Төркмән төбәгендә барлыкка килгән юл һәлакәтендә үлде. Бу вакыйгада 5-се үз ихтыяры булган, барлыгы 6 кеше яраланып хастаханәгә озатылды. Көчле яңгырлар Идлиб вилаятындагы лагерьларда яшәүче меңнәрчә йортсыз гаиләнең авыр хәлен тагын да катлауландырды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда Төркстанның профессиональ театр әйдәп баручысы Мәхмүд Хуҗа Бәһбүдинең тетрәндергеч әсәре Пәдәр куш, ягъни Әти катыйлы әсәре турында сүз алып барабыз. Урта Азияның тирән тарихы шынлыкта зур сәхнә. Археологик табылдыклар безгә сәнгатьнең бу җирләрдә борынгы заманнарда ук булуы турында сөйли. Халык арасыннан чыккан мәшәрәбәзләр, кызыкчылар һәм искичләр, алар бүгенге халык театрына һәм хәтта стендап тамашаларына илһам биргән борынгы сәхнә илчеләре. Төркстанда профессиональ театрның шын башлангычы җәдид уянуы белән башлана. Бу уянуга төп нигез салучы Мәхмүд Хуҗа Бәһбүди. 1911 елда язылган Пәдәр куш, ягъни Әти катыйлы пьесасы белән Бәһбүди төбәктә профессиональ театрның шын әйдәп баручысы була. Мәхмүд Хуҗа Бәһбүди өчен театр күңел ачу чарасы гына түгел, җәмгыятьне үзгәртә торган иң көчле мәгариф өлкәсе. Аның 1914 елда Аина журналында басылып чыккан «Театр нәрсә ул» дигән мәкаләсе бүгенге көндә дә актуаль булып кала торган социаль манифест. Бәһбүди театрның көчен түбәндәге җөмләләр белән сурәтли. Нәрсә ул театр? Театр белем бирү мәктәбе, киңәш, үгет, насихат урны. Ул җәмгыятьнең гомуми хәлен бөтен ялангачлыгы белән күрсәтүче көзге. Хәтта сукырларда күреп, саңгырауларда ишетеп, аннан тәэсирләнә ала. Театр хакыйкатьне икейөзлелексез чагылдыручы, иң намуслы юл күрсәтүче. Мең 1914 елның 15 гыйнварында Сәмәрканд тарихи кичкә шаһит була. Пәдәр куш, ягъни Әти катыйлы пьесасы куела. Ул кичне зал шыгрым тулы була. 320 кешелек залда өстәмә урындыклар җитми, йөзләгән кешене ишек төбеннән кире борып җибәрергә туры килә. Халык үз телендәге бу яңа сәнгать төрен бик яратып кабул итә. Азәрбайҗан режиссеры Али Әскәр Әскәровның бу спектакле тиз арада Сәмәрканд һәм Ташкенттан читтә дә тарала. Ләкин бу спектакльләр сәнгать уңышы гына түгел, бердәмлек күпере дә була. Алардан кергән барлык акчалар җәдид мәктәпләренә һәм мәгариф вакыфларына тапшырыла. Шулай итеп, театр сәхнәдән халыкны яктылыкка илтә һәм табышы белән яңа мәктәпләр ачылуга ярдәм итә.
Mahmud Hoca Behbudi'nin Pederkuş yani Eti Katili piyesası nadanlıkның gailəni nişik jimiruvi turunda söyleyim. Ул байлыгына ышанган, ләкин билимнең кыйммәтен аңламаган бәй образы тирәсендә бара. Мәгърифәтче һәм зыялы бәйдән улын укытуын үтенә, ләкин бәй аларның кисәтүләрен тыңламый, байлыгы барысына да җитә дип саный. Әтисе тарафыннан билимсез калдырылган Ташмурат мәйханәләрдә начар кешеләр кулына эләгә. Күңел ачу өчен акчасы җитмәгәч, дусларының кытыртуы белән әтисенең сейфын таларга карар кыла. Төн уртасында булган гаугада Ташмурат әтисенең үтерелүендә катнаша. Улы әтисенең катиленә әйләнә. Вакыйга полиция килү һәм богаулар тавышы белән тәмамлана. Пьеса ахырында зыялы сәхнәгә чыга һәм турыдан-туры тамашачыларга мөрәҗәгать итә. Бәһбуди бу персонаж аша шул юлламаны җиткерә. Балаларны укытмау, аларны надан гына калдырмый, ә җинаятьчегә дә әйләндерә. Төркстан өчен бердән-бер кытылу юлы билим. Билимсез бала иртәгә әтисенең дә, милләтенең дә бәласы булачак. Пәдәркушның 1914-1917 еллардагы уңышы Төркстанда пьесаның алга китүенә этәргеч бирә. Бәһбуди кабызган бу театр ялкыны яшь язучыларны да тиз арада эшкә керештерә. Үзбәк әдәбиятының танылган шәхесе Абдуллах Кадери «Мин Пәдәркуш йогынтысында калуымны аңламый да калдым» дип бу агымның көчен таный. 1911 һәм 1916 еллар арасында бу юнәлештә барлыгы 28 яңа пьеса языла. Бу уңышлы чорның күренекле шәхесләре Төркстан театры тарихының нигез ташларына әйләнә. Бәһбуди кабызган театр ялкыны бөтен Төркстанда яңгыраш таба. Башта Үзбәкстан җирләрендә Абдулла Кадери, Хаҗи Муин, Нусратуллаһ Кудретуллаһ, Абдуллаһ Бәдри, Хәмзә Хакимзадә һәм башка күп язучылар бу уянуга дистәләгән пьеса белән өлеш кертәләр. Шул ук илһам дулкыны Казакстан җирләренә дә барып җитә. Бәһбуди изеннән барган Бәйим Бәтмайлин, Юсипбек Аймаутов һәм Сәкән Сәйфуллин кеби шәхесләр үз әсәрләре белән Казак театрының беренче факелларын кабзалар. Шулай итеп, бу ышкын бөтен Төркстан географиясын кулашлаган уртак мәгърифәт хәзинәсенә әверелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, театр яктылыкка нурга илтә тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында Мәхмүд Хуҗа Бәһдүби кабызган ялкынның бөтен төбәкне ничек яктыртуын күрдек. Төркстанда театр сәнгать кенә түгел, ә уяну иде. Пәрдәләрегез һәр вакыт сәнгатькә, ә акылыгыз һәр вакыт мәгърифәткә ачык булсын. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Ногайча нәсихәтләр. Bek sıylı tınlavuşlarımız bu yuma hem tanışlık imanda baresinde söz bardıramız. İmandan bizge kelgen, tanışlıktan kabar bergen, keng maneli sözlördün, 8.'si nav bolgan ve huve hayyun la yemut. Manelerine karasak, sav beri dünyadın yaratılgan mahlukunda, süyüge sebep bolgan, körgönümüz oňunlukdan, em gözöllük ben iyigilikten, katın katın üstünde bir gözöllük ben oňunluk, em de sonsuz iyigilik, savlay Allah'ta bolgan. Bir yaktan em oylasak,
Hak gözöllüğünden kelgen bir tek körüngön yaltırav, dünyadaki körüngön savlay közöller minen em süyülülördün bärisine bedel bolgan. Savlay közöl süygülüler sonun közöllüğünün bir tek yaltıravına tap karşılık gelmegen. Sosu neşe kasiyettin, iyesi hak Allah'tın, ezeli em ebedi tevsilmegen bir zamanda sonsuz yaşavı bolgan, yok boludan, sonluluktan, noksan em kusurlardan ebedi erek kalgan, yok bolup ketüdün lekesinden uzak bolgan. Mine sosu kelime insanlar em cinlerge, em esi bolganlarga, em yüreği süyümen tolup kalgan insanlarga nav hakikatlı bildirgen. Sizge süyünçülük bolsun. Süygönlörünüzden sonsuz ayrılıktın yarasını ilgi etip dari yakkan bir daimi süygülü em közöl Rabbiniz var. Madem ol bar, ayrıyeten yaşavı daim bolgan, başkalar ne bolsa em, eş merakka timegen. Nege dese sizlerden süygülülörge ozgan, süygünüzge sebep bolgan, gözöllük em ongunluk, em yomartlık, iyigilik, ol abedi süygülü Rab'dın közöllüğünden bir kese körünüdün köp perdeden ötken son körüngön kölgösünün kölgösü kebinde bolgan. Nav hakikat sebebimen so közöllördün ozganı, sizlerdi incitbasın, nege dese ol közöllör, kötörösü Kudaydın közöllüğünün alemde bir türlü biyalası bolgan. Biyaladın bir manesi, bir ustadın önörü isinde körüngöndöy, Allah'tın yaratkanın bäri sosu yakşılıklar, onun önörlörünün köstörövüşü bolgan. Demek şetsiz közel Allah, özü közöllüğünü, tağı önörlörünü, körgünümüz közöllördün bıyalasında körsötken, közöllükler kötörösü, onun közöllüğünden yaltırap közgö kelgen, sonsuz közöllüğünün ızlarını tasıgan. Gözöllördün ozganı em, bıyala avuskanday bolgan. Bıyalalar avuşsa, bir yaktan em köböyse, gözöllük tağa da yaltıragan, yarıkkan. Türlönüp em yangılanıp, tağa artık alamatvan, tağa yakşı körüngen. Demek madem Allah bar, sosu vakit erzat bar. Savlay bäri gözöllükler, tağı em süygülüler, Allah daim bolganga, özü iye bolganga, yok bolup ozbagan. İmandan bizge kelgen, tınışlıktan kabar bergen, keng maneli sözlördün, toguzunşusu nav bolgan. Biedil hayır. Er kayır Kuday kolunda, er kayır onun bolgan. İslengen bäri kayır, detlerinde yazılgan. Er islengen iyigilik, sonun kasına bargan. Mine sosu söz kelam, insanlar em cinlerge, tevslep müjde berip, nav sözlerde em aytkan. Ey ölüp ketüge şaret tabbas insanlar, kabirge köşkön vakit, eyvah malımız yok bolup, bäri kulluklarımız bosbosuna ozup ketken, nav yakşı keng dünyadan ketip tabir toprakka kirdik dep aytmanız, kışkırıp yılamanız, kaygılarga barmanız, nege dese sizlerdin,
er zatınız saklangan, er isiniz yazılgan, etken kızmatlarınız bərisi korşalangan. Kızmatlardın karşılığın beriyek ol Rabbiniz, bäri kayır kolunda. Er kayırdı etaliyak celallı hak kudayınız, sizde kasına şakırıp, yer astında ötüğüşü, muvakkatdır vakitta, sosu yerde turdurup, sonu divanın galiyak. Neşe şatlık bolsun sizge, savlay hizmetlerinizdi, em kulluklardı tevistiniz, kıyınlıktın sonu gelip, rahatka em rahmetke ali ketip barasınız. Kızmat, kıyınlık bitti, karşılığın aluga endi yetip barasınız. Kalgan başka manelerdi, keliyek yuma nasip bolsa, ayttırsın bizge Allah. Sağlıkman kalınız. Noğayça nasihatler. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerçen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimtasi oşa tıgınlayasız. Bizning programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 2'de 19 metrli qisqartılığının 15360 km/dan Türksat 3A hem Türksat 4A yerçine bilen 3 tapkır w.trtdinle.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşular. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerçinleri bilen 3 tapkır w.trtdinle.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimtasi oşa Vot West Radio kanalından tıgınlayasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kutib qolamiz. Muhtaram tamaşalar, bizning adres latin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Elega biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.